Әйдә güzel, хәзер yüzük салышлы уйнап алыйк әле. Башлана уйнамыйсың, уйнап тор, әйдә güzel. Әйдә güzel, әйдә güzel. Нинди яза бирәбез? Şek mal şek Şek әзер кызым. 84 яшьлек Гөлүсә Каюмова бәйрәмнәр ярата. Күрше күләнне җыеп, өендә шундый мәҗлесләрне еш уздыра ул. Картаерга бер дә ашыкмаган ханымның даны гәрдәлигә генә түгел, бөтен дөньяга таралган. Ул пешергән шәкшәкләр кая гына китмәгәндә, кемгә генә тел ачкычлары бирмәгән. Мәскәүгә институтка экзамен бирергә бардылар. Тау хәтле итеп 40 күкәйдән шәкшәк пешердем. Аны матур бәрәкә конфетлар белән бизәдек. Аны даже экзамен да бирдермәгәннәр. Татарстан дип язык конфет белән өстенә. Шаклар катканнар, экзамен да бирдермәделәр дип. Диплом алып кайттылар. Менә минем шәкшәк белән. Аллага шөкер. Бәйрәм сайын Гөлүсә Каюмова авыл мәдәният йортына үзе пешергән тәм-том алып төшә, авылдашларын сыйлый. Бәйге турында Якты юл газетасыннан укып белгән. Мондый чарадан мин читтә калырга тиеш түгел дип уйлаган ул шундук.